Кайсы яктан туган буласыз, исемегез? Исемем Зәхидә. Бу Рәзи Загитовның сеңлесенең кызы булам. Сеңлесенең исеме ничек була инде? Зәхидә. Сеңлесе Сафура. Рәзи Загитовның Сафура кызы тоже. Әнинең сөйләү буенча, ул бик нык ярдәмле кешелекле булган. Һәр кешегә булышкан, әни анадан кечерәк булган. Шуның өчен әнине бик кадерләгән ул. Кыз балалар бик нык иткән. Һәр берсенә ничек кенә әйтсә дә, нәрсә генә әйтсә дә, инде шуңа риза булган инде. Ярдәм иткән. Ул үзе турында, сугыш турында булганын сөйләмәгән. Менә бер сүз булмады ди. Азат мине күтәрерләр, азат ишетерсез дигән. Шуның өчен теге баштарак аны бик авылдашлар гына белделәр. Үзе районнар ниләр Азатка где-то 90-нчы елларда башладылар. Авыл башы инде баштан борылган инде гел үрнәккә куялар. Таслара эшчән, ярдәмчел бик күңелле кеше инде. Урлап та бит инде эшләп басына да шуларда безгә барысына да премия куялар инде. Үрнәк ясап, анадан үрнәк алыгыз. Батырлыгы, эшчәнлеге, күңеллеге нинди генә булса да ярдәмчеллекләре бар яклапта анадан үрнәк алырга куштылар. Шул иненең постоянно эшләп йөргән сүзләре бар. Безнең эшлекләрдән горурланып тыңлап тордык. Әле совсем индрис хәбәр авыл бөтенесе үзе Загитовка торалар. Музейларга барып инде барасак бик горурлыгыз. Мыган совсем инде хәбәр шактыс. Менә Газиз Захитов һәм шулай ук сезнең әнигез була бит инде. Нинди гаиләдә үскәннәр менә ул вакытта? Ул вакытта алар тоже күп бала гаилә булган. Әйе, ничә бала булганнар? Бер биш. Алтын булган. Җиде. Тимербай бабай, Совет бабай, Огавли, Озет бабай, биш. Ике кыз тучмалар булган. Барысы да исән калганнармы? Сугыштан хәзер исән берәүдә юк. Әйе, сугыштан соң менә. Сугыштан соң Гүзәл бабай сугыштан кайткан, Сагар бабай сугыштан кайткан, тоже сугыштан булып. Рәмилләрнең әтиләре. Гази абый ничәнче бала була? Дүртенче. Дүртенче бала. Анадан соң әнине булган. Анадан ул ике абысы да бар, апасы булган. Сез дәванигезне хәтерлисезме? Тоже хәтерлим. Совет балаларда да торды, бездә дә торды. Ул улы турында ничек сөйләтергә? Сөйләйм дә балакаем дип горурланам, ярдәм итәм дип, мен уже Азат Сухрайга сөйләде. Күрмәм дип күрдем. Күзә күрмәй башлады. Мәсәлән, балам инде. Һәр инегә бала инде. Инде генә булмаса, кайда гына булмаса, һәр сөйләгән. Ул аның үлеме ничек кичерде икән, менә аны әйтмидерме? Аның үлемен сугыш вакытында, наверное, бара бик җиңел кичермәгәндер инде. Авыррак булгандыр инде. Аның үлемен ул бит инде сугыштан кайткач, мектеп шуда кыенрак булгандыр инде. Сугышта ярында сугыш дип алдангандыр инде. Һәм сугыш бара нендер генә булмаган. Сугыштан исән кайтып, сугыштан соң яс шуда кыенрак булды. Авыррак кичергән шуның өчен күзләре дә шул елый. Күзләре шулай гына дип инде. Менә инде карады инде. Ничә яшькә кадәр яшәде? Ой. Байтак яшәде, точно әйтәлмим. 16 ел яшәгән нәни. 16 ел. Нидән соң? Бабайдан. 69 елда үлгән. 69 майда. Ничә яшьтә була? Вакытта. Дуван точно. Дуван